Галимжан Гыйльманов. Албастылар. 16-нчы бүлек. Язмышыма кіріп юғалғансың. Тик қайда син, білмим. Тик қайда син, білмим. Білмим, білмим. Білмим, білмим, білмим. Білмим, білмим, білмим. Нинди сәйір тауыш бұл? Нинди күй? Нәфисә өзі қайда? Нинди тоқта үстінде ята ул? Яңа гына шабып алынған үлән исе? Тағын шулук тауыш. Білмим, білмим, білмим. Қыңрау тауышына да ұқшаған. Көмеш тауыш, яңгырауыклы мұңлы тауыш. Ләкин яңгырамый, тынық қына шыңлап тұра. Білмим. Ат пышқырып қойды. Атта, ат арбасында бараласа ул. Теге тауышта дуға башындағы қыңраудан келе. Әнеге қараңғысың бұ дүния? Дім қараңғы. Бір балашақ шығырындәге кебек. Түн шулук күн, түн дім қараңғы күн. Түнлә дә бу кадәр караңгы булмый. Төндә булмагач нәрсәсең бу? Бәй, ул бит күзләрен ачмаган. Күзләре йомык бит аның. Нәфисә күз кабакларын дерелдәтеп, дөньяга багарга кыймыйчарак торды да, күзләре белән бергә җанын, күңелен дөньяга ачып җибәрде. Әмма көткән яктылыгына ирешә алмады. Төнүк булмаса да, күк йөзен кичке иңгер-миңгер каплап өлгергән иде инде. Нәфисә үзенең күңел канатын җилпи, әнә шул күккә күтәрелеп, ахлы гынахлы җир өстенә карады. Иге-чиге булмаган урманны кисеп таш юл үтә. Бу юлдан терек-терек юыртып арбалы ат бара. Җен кебек йөнтәс, алалы-кылалы ат. Хуҗасы арба читенә аякларын салындырып утырганда, ник бер кыймылдап карасын. Арбага чалкан төшеп бер хатын йоклап ята. Янында ниндидер төргәк. Карале. Нәфисә үзе бит бу. Янында баласы Бигеш. Юкла каян килсен монда Бигеш? Геләш бу. Хәлим белән Майяның кызы. Хәлим үзе ник күренмисең? Кая киткән ул? Кая китсен? Үләргә киткән. Язу язып калдырган. Нәфисәнең хәтерендә утардагы сәер хәлләр яңгырды. Ул үткәндәге әрнешләреннән, авыр кичерешләреннән бөтенләйгә мәрткә китеп бармас өчен җанын кабат үз асылына, хәрәкәтсез, җансыз тәненә кайтарга ашыкты. Җаны кайтты, әмма хәле кайтмады. Янында мышный-мышный йоклап яткан Гөләшне сөеп сыйпарлык та хәле юк иде аның. Уяндыңмы, кызым? Бик әйбәт. Хәзер инде йокламаска тырыш. Шулай кирәк. Син кем? Мин бер юлчы балам. Мәңгелек мусафир. Калганы мөһим түгел. Иң мөһиме менә сез исән сау. Мин кайдасың, нишләттеләр мине? Урман эченнән ике карчык чыгарып салды сезне. Кая алып барасың мине? Кая булсын? Камперлегә, өегезгә? Каян беләсең минем камперледән икәнне? Белмәскә ни. Үзем алып килдем бит. Мин сине бу урманга. Оныттың дамыни, кызый? Нәфисә шунда гына аңышып алды. Бу бит теге чакта урман юлында туктап утырткан карт. Сәйер булса да әйбәт карт. Аның хакында Нәфисә рухи зат түгел микән бу дип тә уйлаган иде. Менә бит, изге бәндә булгач тагын килеп чыккан. Рәхмәт сиңа, бабай. Урманда бөтенләй хәлем бетеп егылган идем бугай. Рәхмәтеңне, балам, сезне исән сау алып чыккан ике корткага әйт. Алар булмаса, агач төбенә туфрак булып ятар идегез. Алар бит кара сихерчеләр, бабай. Алар мине сихерләп үтермәкче булдылар. Дөрес сөйләмисең, кызым. Бу сабыйга сөтеңне имезгәндә бер сихерче дә сиңа кагылмаячак. Алар сине коткарып калдылар. Шуны күңелеңә ныклап беркетеп куй, яме? Нәфисә өчен бу яңалык иде. Аның зихене күз иярмәс, уй өлгермәс тизлектә эшли башлады. Алайса, ни өчен Хәлимгә зәхмәт җибәрделәр, ә Нәфисәгә тимәделәр? Гөләшне имезгән өченме? Шулай әлбәттә. Гөләш Майяның кызы бит. Ә Майя бу карчыклар өчен иң кадерле җан булган. Аларның Хәлимгә кылган явызлыкларын да аңлап була хәзер. Бер ни дә түгел. Майяның үлеме өчен Хәлимнән үч алулары бу. Ә бит аның бер гаебе дә юк. Майя фаҗигасының бөтен гөнаһысы Нәфисәдә. Арба башындарак утырган карт борылып, Нәфисәнең япмасын тарткалаштырды. Баш астындагы пешәнен рәтләде.
Гөләшнең йөзенә шуып төшкән яулыгын ачыбрак куйды. Нәфисә аның ап-пак сакал-мыек каплаган йөзенә игътибар итте. Ниндидер изге җан бу, изге карт. Әнә бит күзләре дә янып тора, күмер кебек. Хәтта бераз шомландыра, куркыта да. Күңеленә ныклап курку җибәргәнче, Нәфисә юлчы картка тагын бер мәртәбә рәхмәт әйтергә ашыкты. Барыбер рәхмәт сиңа, бабай. Икенче тапкыр булышасың инде миңа. Ничек кенә кайтарырмын икән бу изгелекләреңне? Изгелек белән игелекне кайтармыйлар, балам. Изгелек белән игелек бурыч исәбенә керми. Алар яшәешнең асылы, димәк, кешенең дә хак асылы. Шул гына. Бу хакта бер дә борчылма, кызым. Безне өйгә кадәр алып кайтырсыңмы, бабай? Синең өең бармы соң, кызым? Әллә гел кеше өендә яшәдеңме? Язмышың бик аянычлы, шуңа сорыйм. Безнең өй янды шул. Без хәзер Соня апаларда торабыз. Хәлимнең анасы янындамы? Хәлимне дә беләсеңмени, бабай? Беләм, балам, беләм. Бу юлдан үткән һәр кешене беләм мин. Әллә ничек сөйләшәсең син, бабай? Алай бик белгәч әйт әле. Хәлим исәнме? Кайтырмы ул? Мин юлдагы хәлләрне генә беләм шул. Юл өчен генә җавап бирәм. Урман дөньясына керә алмыйм, көчем дә, хакым да юк. Шуны гына әйтә алам. Мин бу юлда Хәлимнең табан җылысын тоям. Калганын үзең уйлап бетер. Нәфисә уйлап бетерә алмый калды. Гөләш көйсезләнә башлады. Каян гына көч кергәндер, Нәфисә кискен генә калкынып торып утырды. Гөләшне ипләп кенә кулына алды, күкрәгенә кысып, салмак кына тирбәтә башлады. Тамагы ачкан аның, имезлек сорый. Моны кымшанмыйча алга карап утыручы юлчы карт әйтте. Нәфисә изүен ачып, сөткә тулышкан күкрәген чыгарды. Гөләш ярым йокылы килеш, сөт исен сизенеп, Нәфисәнең түшен капшый башлады. Ниһаять, аның күкрәген табып, мыгырдана-мыгырдана шул яшәү чыганагына капланды. Кайтып җиткәнче Нәфисәнең күкрәгеннән аерыла алмады Гөләш. Юлчы карт бүтән сөйләшмәде. Нәфисә дә сүз катмады, чөнки сөйләшкән саен серлерәк, хәтта шомлырак була бара бу зат. Булай да сер җитәрлек аның тормышында. Шымда җитәрлек. Инде исән-сау кайтып, булдыралган кадәр яшәп китәргә кирәк. Арыды ул бу тормыштан. Бу язмыштан арыды. Ходай шаһид, үзгәртергә тырышып карады, үзе дә җаны тәне белән үзгәрергә теләде, барып чыкмады. Эх, Хәлим, Хәлим. Нигә дип чыгып киттең икән син теге вакытта районга? Ник югалып йөрдең? Нигә шул кадәр бәла алып кайттың бу каһәр суккан урманнан? Үзеңнең генә керүең җитмәгән, нигә башкаларны алып кирдең бу мәкерле дөньяга? Бу каһәрле язмышка нигә дучар иттең? Үзең дә шул караңгы урман төпкелендә югалып калдың. Эх, Хәлим, Хәлим. Туктале. Нишләп югалсын ул? Әнә бит юлчы картта. Юлда җылы аяк табанын тоям ди. Димәк, кайтачак ул. Исән ул, исән. Уйланып барып, авылга килеп кергәннәрен сизми дә калган Нәфисә. Айнып киткәндә, Хәлимнәрнең капка төпләрендә басып торалар иде алар. Юлчы карт Хәлимнең кайда яшәвен каян белгәндер, бу хакта Нәфисә сорашып тормады, ул хәзер бернигә аптырамый инде. Булган әйберләрен җыештырып, Гөләшне кулына алып, арбадан төште дә капкага таба китте. Барып җитәрәк борылып, юлчы картка рәхмәт әйтмәкче булды. Әмма аптырамыйм дисәң дә, аптырарлык хәлләр бар икән бу дөньяда. Әле генә аларны алып кайткан арбалы ат, күккә иңгән кебек, кинәт юкка чыккан. Ул торган урында бер уч печән өеме генә төшеп калган иде. Капка эчке келәгә бикләнгән булып чыкты. Тәрәзәгә ут алмаганнар. Нәфисә, өйдә юклар мәллә дип уйлап өлгермәде, өй ишеге шыгырдап ачылып китте дә, бер төркем кеше килеп чыкты. Төнгә каршы кемнәр җыелган безгә дигән уй бөтерелде Нәфисәнең башында. Капка ачылгач кына аңлап алды. Соня белән Тәскирә шулай дөбер шатыр йөгерешеп чыкканнар икән. Тәрәзәдән күреп калганнар. Тәскирә йөгереп килеп, Нәфисәне кочаклап алды. Аннары араларында кысылып калган Гөләшне беләгенә шудырып төшерде. Соня исә кулын сузып килеп, Нәфисәнең кулларыннан тотты, аркасыннан сөйде. Эй, балакаем, ничә көннәр көтәбез инде. Бу араларда гел кайтырсыз кебек тоелды шул. Менә насыйп булгач кайттыгыз бит. Хәлим бармысың? Ник дәшми ул? Әллә кайтмадымы? Әлегә кайтмады, Соня апа.
Кайта ул, кайта. Біраз гына тора да, кайта. Нигә сезнең белән кайтмады? Эшләре бар әле аның, Соня апа. Менә сезнең яңа гөләшне алып кайттым. Гөләшне? Кайда ул, бир әле миңа. Нәфисә аңлап алды. Соня һаман күрми икән. Хәлимгә ул әнкәсенең сукраюы турында әйтеп тә өлгермәгән иде. Барысы бергә тотынышып, куанышып, сөйләшә-сөйләшә өйгә керделәр. Нәфисә Хәлимнең югалуын юри әйтмәде. Булай да тормышы гел көенештән торган Сонияне тагын да көендерәсе килмәде. Ышанып көтсен Хәлимен. Нәфисә үзе дә көтмимени аны. Үлгәнен, мәетен кем күргән соң аның? Юлчы картның сүзләрендә дә өмет бар иде. Насыйп жан булса, бер кайтыр әле. Шулай дүртәүләшеп яшәп киттеләр. Бигеш берничә көн Нәфисәнең күкрәген алмыйча җафалады. Аннары тагын көйләнеп китте. Кан хәтере, сөт хәтере бу юлы да үзенекен итте. Бигеш әнисенә чат ябыша да куя, гөләшкә юньләп сөт тә калмый башлады. Нәфисә берничә көннән әнкәсе янына фермага сыер саварга төште. Балалар Сония кулында калды. Ул үзе дә сабый кебек бит. Кирәк чакта Тәскирә белән Нәфисә алмашлап өйдә калалар. Ике кеше сыерын саву кыенгарак төшсә дә, ни хәл итәсең? Түзәргә туры килә. Тормышны алып барырга, балаларны күтәрергә кирәк бит. Нәфисә өйдәгеләргә урмандагы хәлләр хакында теләмичә генә сөйләде. Күп нәрсәне әйтмичә яшереп калдырды. Аныңча утарда барысы да ал да гел. Хәлим эшләп йөри, карчыклар әйбәт, мал туар исән сау, ризык җитәрлек, кыскасы яшәргә була. Нинди карчыклар сыңалар, дип кызыксынды Сония. Теге чакта Хәлимне юлдан яздырган албастылар кебек түгелме? Юк, булар әйбәт. Гөләшне гел карап тордылар. Менә олы юлга да безне алар чыгарып куйды. Хәлим узатмадымыни? Хәлимнең эше күп иде. Андагы эшне тавык та чүпләп бетерерлек түгел. Ашлык сугасы бар, яшелчә бакчасында казынасы бар, утын әзерлисе, мал карыйсы. Алайса, кызым, чын авылча яшиләр икән анда. Нәкъ безнеңчә инде. Берни белән дә аерылмый. Хәтта мунча да бар, ат та бар, бер телсез әпә дә бар. Телсез әпә? Әйе, телсез. Бик сәер ул. Акылга да җиңелрәк. Эй, Ходаем. Нинди генә адәми затлар яшәми бу җир йөзендә. Берүк Ходай күрсәтмәсен андый язмышны. Беләсеңме, Соня апа? Аның беләгендә бер тамга бар. Каз тәпие. Элегрәк безнең ферма сыерларының колагына шундый тамга сугалар иде. Хәзер генә ул ялтыравык калай тегәләр. Ничә яшьләр бар соң аңа? Яшен кем белгән инде? 40-та, 50-дә, 60-та биреп була. Аның теле булмаган кебек, яше дә юк бугай. Беләгендә дисеңме ул тамганы? Әйе, беләктән өстәрәк. Нигә бу хакта төпченеп сорашасың әле, Соня апа? Элегрәк булган бер вакыйга искә төште. Моннан 30 еллар чамасы элек булды бу хәл. Скотник Әхнәф көтүгә чыгасы таналарга кыздырып тамга сукканда, аның Корбан исемле малае килә дә, атасы читкә борылган арада учакта кызып яткан тимернең сабыннан тотып, тамгалы башын беләгенә баса. Кызык тыелгандыр инде бала бит. Сүзгә Тәскирә кушыла. Кызым, Әхнәф абыяң әткәңнең абыйсы ул. Бик иртә үлде. Урманда агач басып үтерде. Син тумаган идең әле. Ә малае кайда? Исәнме ул? Малаемы? Малае югалды аның. Соңыннан бүре талаган дип сөйләп йөрделәр. Тик яланда табылган сөякләр сарыкныкы булып чыкты. Шулай кинәт кенә гаип булды ул малай. Мәдинә апаң иреннән малайыннан калгач шәһәргә китеп барды, бүтән кайтмады. Бу якларга рәнҗеп киткән диделәр. Хәзер инде Нәфисәнең күңеленә шом кирде. Теге телсез әпә әллә шул югалган малаймы? Ничә яшь була инде аңа хәзер? 40-45? Әннекәем. Ә бит 60-70 яшь бирерлек ул хәзер. Әгәр шул булса, димәк, теге албасты карчыклар аны да Хәлимне сихерләгән кебек сихерләп алып киткәннәр. Гомер буе үзләренә кол итеп тотканнар. Хәлим белми буларны, белсә шаклар катар иде. 17-нче бүлек. Хәлимнең тормышы җайланды. Күңеленнән курку китте, шым китте, гам китте, борчу китте.
алачык стенасына Нәфисә тырнап калдырган язуны уку белән ничектер күңеле тынычланып калды. Карчыклар белән эш пешә, каршында йөгереп кенә торалар. Кызык хәл. Шуны эшләргә кирәк дип уйлап кына бетерә, тегеләр хәзер киреп җитәләр. Уйларын укып баралар дигәрсең. Хәлимгә нәрсә? Рәхәт кенә эшләсеннәр, йөгерсеннәр әйдә. Күрсәткән мәкер явызлыклары өчен яхшылык эшләп кайтармакчы булалардыр. Ныклап торып уйлаганда, әллә ни явызлык та кыла алмадылар. Иң мөһиме барысы да исән-сау, калганы төзәлә торган җәрәхәтләр. Тәнендәге яралары төзәлеп бетте. Җөй тамгалар бөтен тәнен каплап алды алуын. Шын ир-егеттә нинди яра булмас, мондый кытыршылыкка гына түзәргә була. Мунча ягып, тәнендәге иң соңгы кутырларны җибетеп, кубарып утырганда, моннан бер ай элек булган хәлләр исенә төште. Албасты карчыкларының пәри кызларына әверелеп, мунчада юынып утыруларын күз алдына китерде Хәлим. Тагын бер сынап карарга кирәк әле дип, күңеленә беркетеп куйды. Каршында баш иеп, бил бөгеп торулары беләнмени? Тагын берәр явызлык кыралардыр әле. Шулай да нигә Хәлим алдында бил бөгеп торалар сыңалар? Әллә Хәлим үзе дә шундый ук сихерчегә, албастыга әверелдеме? Тукта. Сынап карыйм әле дип уйлады ул. Менә хәзер мунча ишеге төбендә Хәлимнең юынып чыкканын көтеп ак күз утырадыр. 3-кә кадәр санауга Хәлимне чакырып, ишекне тырный башларга тиеш ул. 1, 2, 3. Шуны гына көткән кебек, ишек артында җанлылык барлыкка килде. Бираздан ак күз, шиный-шиный, үткен тырнаклары белән эссе чыкмасын өчен ишеккә кагылган тире кисәкләрен тырнап, умырып төшерә башлады. Хәлим үз-үзеннән куркып китте. Ул куркыныч уйларыннан айныр өчен тышкы яктагы ак күз хакында, аның язмышы хакында уйланды. Утарга кайткач 3 көн буе яңгыр койды. 3 көн буе ак күз алачык эчендәге сәке астында пысып ятты. 4нче көнгә генә тышка чыгып, утар белән танышып йөри башлады. Аңа иң ошаганы кош-кортлар булды. Хәлим китәклекне ябып куймаса, 2-3 көндә бер тавык та калмас иде мөгаен. Аннары Аксай белән сыерны күргәч бер котырынып алды. Андый эре терлекләр белән беренче очрашуы бит әле аның. Бик авыр ияләште ак күз утарга. Ник иярткәненә үкенә башлаган иде инде Хәлим. Шөкер, ияләште тагын. Кинәт кенә басынкыланып, сабырланып китте. Ауга ияреп йөри башлады. Җылы ашка, җылы өйгә күнекте. Хәлимнән бер адымда калмый үзе. Мунчага да керер иде бугай. Әнә бит ничек үзгәләнә. Югалтты инде ул Хәлимне. Хәлим үзе дә аны яратты, үз итте шул. Ансыз дөнья, сансыз кебек хәзер. Мунчадан чыккач, Хәлим туп-туры карчыклар янына китте. Алачыклары каршында җимеш киптереп йөрүче әбиләр Хәлимне күрү белән янәшә басып, күкрәкләре турысында кулларын кушырып башларын иделәр. Мунчага кирегез, юыныгыз, өстегезне алыштырыгыз. Моннан соң кара кием киеп йөрмәгез. Ишетсен колагыгыз. Карчыклар башларын кага-кага риза булып калдылар. Күрсәтмәләр биргәч, Хәлим бакчаларны карап килергә булды. Яңгырдан соң түтәлләр яшәреп, яшелчәләр үсеп киткәндәй булган, майы белән очрашып йөргән чакларын исенә төшерде Хәлим. Әнә ул иске куыш. Шунда беренче мәртәбә яратышканнар иде алар. Майы юк инде. Аның көзгедәге чагылышы булып Нәфисә калды. Гөләш тә икенче әнкәсен тапты. Хәзер алар өйдәдер. Хәлим югалды, үлде, бетте дип уйлыйлардыр. Ә ул менә исән-сау йөреп ята, бөтен утарга хуҗа булды. Хәтта теге албасты карчыклар да аңа тырышып хезмәт итәләр. Нәфисә күрсә, нишләр иде икән? Ә майы күрсә? Хәлим кайтканда абзар ягыннан үтте. Телсез әпә хакында уйлады. Әллә кая булды әле ул. Иртән күренеп ала да, көне буе юкка чыгып йөри. Мал азыгы утын әзерләү аның өстендә. Иген игүне, ит балык хәстәрләүне Хәлим үзенә алса да, абзар, мал туар шулай ук әпә карамаганда. Эш анда гына да түгел. Хәлим ничектер сизенә. Бу мәхлук аңардан качып йөргән кебек йөри. Курка ул Хәлимнән. Элек андый түгел иде. Ә хәзер шикләнеп сагайып йөри. Ул шулай үзгәргәнме, әллә Хәлим үзе үзгәрдеме? Әнә бит әбиләр ничек кыланалар. Якын барырлык түгел. Аксайда өркеп кача, җеннән, шүрәледән, албастыдан курыккан кебек кача. Хайван булып хайван да курыккач ни?
Әпәне үз алачыгында эзләп тапты ул. Тынчу бүлмәгә килеп керү белән бер нәрсәгә игътибар итте. Бөтен җиргә, стеналарга, түшәмгә, ишек башларына әрем кыстырып чыгылган. Нәрсә бу? Нинди сихер? Әрәмнең явыз рухлардан саклавын белә Хәлим. Кем соң монда явыз рух? Хәлимме? Шулай булып чыга. Түр почмактагы сәке өстендә бөришеп бөгәрләнеп яткан әпәне күргәч, Хәлимнең күңеле тагын бер мәртәбә дертләп китте. Бу бәндәдә моннан 2 чатна элек утарда яшәп яткан кешедән берни дә калмаган иде. Ул тагын да картайган, йөзенә авыру төсе кергән, күзләре тагын да эчкәрәк баткан, алардагы нурлар сүнеп бетә язган. Исәнме? Әпә күзен алартып, куркынып утыруында булды. Ни хәлләр бар? Тагын шул ук курку. Эшләр барамы? Курку. Авырыйсыңмы әллә? Курку. Курыкма. Мин бер кемгә дә тимим. Курку. Хәлим тәмам аптырады. Ул инде үзенең явыз рухка әверелгәненә ышана да башлады. Явыз тик явыз. Алаймы? Алайса, чын сихерчеләр кебек эшкереп карарга туры килә бу Хода бәндәсен. Хәлимгә сихернең ни икәнен аңлатып торасы юк. Сихер йоласын башкарган чакларында әбиләрнең күп мәртәбәләр күзәтеп торганы бар аның. Сихер тамгасын уч белән имләп, белгән әфсеннәреңне кабатлыйсың да, рәттән 3 мәртәбә сыпырырга гына онытма. Хәлим уң кулын әпәгә таба сузып, учын ачты да, уң якка таба 3 мәртәбә түгәрәкләп әйләндерде. Аннары шушы быжраның үзәгендә 3 тапкыр тәре ишарәсе ясады. Өчесендә дә дөнья ишекләре ачылсын дип төкеренеп куйды. Соңгы төкерек быжраның үзәге аша үтеп әпәгә барып кунды. Нәкъ шул минутта сихер шаукымы башланып китте. Телсез әдәм кискен генә башын калкытты, аннары күзләрен киереп ачып, бүлмә өчен сөзеп карап чыкты. Менә ул карашын Хәлимдә туктатты һәм «Син кем?» дигән кебек, балаларча самими кыяфәттә гаҗәпләнеп карап тора башлады. Хәлим аңа шул ук сорауны бирде. «Син кем?» Әпә һаман да шул аптыраулы кыяфәттә утыра бирде. Хәлимгә соравын тагын бер мәртәбә кабатларга туры килде. «Син кем?» «Мин Корбан». Хәлим аңламады. Ничек инде Корбан? Мин бит син Корбанмы дип сорамыйм, исемең ничек дип сорыйм. Мин Корбан. Ничә яшьсең сиңа? 4 яшь. Әпә 4 бармагын чыгарып күрсәтте. Кайсы авылдан? Кампарлыданмы? Әйе. Әткән кем? Әхнәф. Әнкән кем? Мәдинә. Шул вакыт әпә тирә-ягына каранып алды. Аның йөзенә гаҗәпләнү катыш курку билгеләре чыккан иде. Менә ул бераз йөзен чытып торды да, балаларча үксеп елап җибәрде. Әнкәй. Хәлим берни дә аңламыйча, 1 минутта балага әверелгән бу сәер затны тынычландырырга тырышты. Я инде елама. Хәзер әнкән килә, чак кына көт, яме? Килми ул. Әнкәй авылда калды. Мине әбиләр урлап китте. Нинди әбиләр? Алар мине капчыкка салып алып киттеләр. Аннары менә шушы урынны ярдылар. Әпә изүен ачып җибәрде. Күкрәк турысында түгәрәк яра җие ярылып ята иде. Хәлим бу җый тамганы шундук танып алды. Өеңә кайтасың киләме соң? Килә. 2 көн инде әнкәйне, әткәйне күргәнем юк. Хәлим барысын да аңлады. Бу кешегә бала чагында югалган хәтере кайтты. Хәлим кайтарды аны. Шуның белән бу әдәми затны авыр кичерешләргә дучар итте. Аның каршында йөзен битен сакал-мыек каплап алган, җыерчык баскан, тешләре төшеп беткән, бөтен тәне кояшка янып, кул-аяклары авыр эштән кыршылып, сөялләнеп каткан 4 яшьлек бала елап утыра иде. Ул 4 яшеннән шушында үскән. Кол хезмәтендә яшәгән булырга тиеш. Нинди хәтәр язмышка дучар бу кеше? Хәлим тагын шуны аңлады. Корбан исемле бу бәндәгә хәтерен кайтарырга ярамый. Соң инде, бик соң, йөрәге түзмәячәк.
Шушы хәлендә бераз ачыла башлаган килеш, аның хәтер капкачын кире каплап томалап куярга туры киләчәк. Ул инде кол. Коллык аның яшәү рәвеше. Үткәне, бүгенгесе, киләчәге. Күңел юанышы. Бу дөньясын югалтса, ул үләчәк. Хәлим ашыгып каударланып, сихыр йоласын кирегә таба кабатлый башлады. Иң элек 3 мәртәбә төкеренеп алды, 3 тапкыр тәре сызды, аннары учын кире якка таба хәрәкәтләндереп, һавага боҗралар төшерде. Әпә күзләрен Хәлимнең учыннан алмыйча текәлеп карап торды. Соңгы тапкыр боҗраны сызып куйганнан соң, Хәлим буыны йомшап, бүлмә уртасындагы бүкәнгә утырды. Әпә дә бушанып, җиңләеп, иске мыскы түшәлгән сәкесенә ауды. Хәлим ава түнә алаңга килеп чыкканда, Аккүз аны тәмам югалткан, шул кайгысыннан борчылып, бауга бәйләнгән бызауны куып йөри иде. Тегесе дөнья бетереп кычкыра. Ә бүре баласына шул гына кирәкте. Аның кыргый каны инде уянып өлгергән. Кыргый җан исә кан сауган күзләреннән тыелгысыз ярсу дәрт булып тышка бәреп чыккан. Хәлим үзе дә шашар дәрәҗәгә җиткән иде. Каршында бил бөгеп торучы әбиләр, 4 яшьлек әпә, кыргый бүре баласы, барысы бергә буталды. Булар юк чакта яшәү ничек җиңел булган. Сер кимегән сайын тормыш катлаулана икән. Хәзер әнә бөтен тормышы тоташ тәмугка үрелде. Адым сайын борчу, сихерле сер яисә серле сихер. Шыгырыннан чыга язган Хәлимне тыныч, җиләс алачык бүлмәсе үзенә яшерде. Аккүз дә аның артыннан иярде. Сәкесенә капланып яткач та тынычлана алмады Хәлим. Миңа 4 яшь дип торган әпәнең ямсыз йөзе күз алдыннан китми интектерде. Елыйсы килде. Әмма күзеннән сыңар яшь тә чыкмады. Күңеле үксеп еласа да, күзләре һаман еларга теләмәде. Күзләре еласа җиңелрәк булыр иде. Бөтен күңел ачыгысы, җан сагышы шул яшь белән агып бетәр иде. Хәлим бөтен күңел ахын бер сулышта чыгарып бетергә теләгәндәй, Нәфисә, син кайда? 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 Дип авыр уфтанды да, пишән тутырылган мендәрен кыйнарга кереште. 18-нче бүлек. Хәлим үз күңелендәге тынгысызлыкны эш, мәшәкать белән басарга теләде. Ә утарда эш бетәрлек түгел. Игенне суктырып келәткә саласы бар, яшелчә, бәрәңге уңышын җыясы, ит, балык хәстәрлисе, кышка азык утын юнәтәсе бар. 2-3 көнгә ауга чыккалап кирде Хәлим. Какларга бөтәс күп ит куйды. Аккүз дә ауга бик тиз күнекте, акыллы җан булды ул. Уйларын Хәлим уйлап кына бетерә, тегесе шундук кая барасын белеп ала. Ауда бу бик мөһим. Берничә мәртәбә аларга корбан иярде. Ул нык үзгәрде хәзер. Хәлимнең эшкерүе иссез калмады күрәсең. Хәтер савыты кабат томаланса да, ул бераз гына булса да кешелек асылына кайткандай булды. Хәзер үзен үзе карабрак йөри, ашауга, ризыкка да талымланды. Хәлим янында күбрәк булырга тырышты. Ә бер көнне Хәлим аны район үзәгенә алды. Тоз, шикәр, шырпы беткән чак иде. Әбиләрне көтеп тормыйча, барлык кирәк-яракны үзе юнәтеп кайтырга булды. Әйбер күп җыела, янда күтәрешүче булса әйбәт бит инде. Аккүзне амбарның иң түр бүлмәсенә ябып куйды. Монда иң кирәкле, иң кыйммәтле әйберләрне генә саклыйлар. Су салды, сөяк санак ташлады. Аккүз әллә ни карышып булашмады. Хәлим үзе дә аптырады. Шулай кирәктер инде дигән кебек, башын аска иеп, аякларын алга сузып, юаш кыяфәт чыгарып калды. Бу юлы Хәлим сукмакны бик тиз тапты. Күңеле шунда бар дигән якка киткән иде, берничә сәгатьтән олы юлга барып та чыктылар. Чынлап та, Хәлимгә ниндидер мөгъҗиза кагылып үтте ахры. Бөтен нәрсә аныңча, ул теләгәнчә килә дә чыга. Куркыныч дәрәҗәдә кызык бу. Попутка белән район үзәгенә килеп төшкәндә, корбан чак тире иде. Иң элек машинадан курыкты. Очраган машиналар чыжылдап узып киткәндә, куырылып бөгәрләнә дә, кузов әрҗәсенең төбенә сыланып бетә. Бу кадәр кешене күргәне булмаган ахры корбанның. Көне буе Хәлимнең җиң очына ябышып йөрде ул. Базар эченә барып кергәч,
Читлеккә эләккән кыргый җәнлек кебек тотты үзен. Күзләрен томрандырып, тирә-ягына усал карана-карана, берәрсе ялгыш кына кагылып китсә дә, үзгәләп атырга әзер кыяфәттә йөрүче бу сакаллы карачкыга кешеләр дә игътибар итә башлады. Хәлим бәласеннән баш-аяк дип, тиз-тиз генә кирәк-яраклар юнәтергә кереште. Тапшырасы тиреләрне тапшырып, кулга кергән акчага шикәр, ярма, он, тоз, шырпы, балта, кайрак, кырынгыч кебек әйберләр. Аннары икесенә дә яңа күлмәк ыштан сатып алды да, базардан тизрәк чыгып китү ягын карады. Авыл башындагы тукталышка юл урыслар яши торган урам аша уза иде. Хәлим тагын бер мәртәбә үзенең бала чагыннан авыр хатирә булып калган вакыйганы исенә төшерде. Бара-бара чамалап, чукынмаган өчен бер телем ипи дә бирмичә, Хәлимне төрткәләп урамга чыгарып җибәргән исерек урысның өен эзләп тапты. Бер якка янтайган, җиргә сеңгән иде бу йорт. Өйдән бигрәк кабристандагы җимерек чардуганны хәтерләтә. Кыйшайган йортның муртайган тәрәзәләренә аркылы-торкылы такта кадакланган. Кыймалары авып, капка баганалары гына тырпаеп басып калган. Кырыган нигезгә карап сөенергә кушмыйлар. Барыбер Хәлимгә рәхәт булып китте. Теге вакытта бер сынык ипиен кызганган иде, рәнҗешем төшкәндер. Бала рәнҗеше иң хәтәр рәнҗеш бит ул, дип уйлап куйды ул. Тукталышта ике әби тора, татар әбиләре. Матур пөхтә киенгәннәр, үзара килешкән кебек икесе дә бер үк төрле яулык бәйләгәннәр. Баштарак Хәлим аларны туган тумача дип уйлады. Яннарында басып тора башлагач, шул ачыкланды. Берсе күзгә башка яшерәге шушы район үзәгеннән икән. Каядыр кызына утырмага бара, икенчесе читтән кайткан. Шул әбинең сүзләре Хәлимне сискәнергә, хәтта тетрәнергә мәҗбүр итте. «Кәмпәрледә кемең барсың, Мәдинәттәй?» дип сорады районда яшәүчесе. «Бер кемем дә юк инде. Чыгып киткәнемә дә бер гомер бит хәзер. Туган нигездә барыбер кемдер кала ул Мәдинәттәй. Кем дә булса яшидер әле. Ходай насыйп иткән булса күрешерсез, аңлашырсыз. Үзем дә аптырам инде, Сәрби Ямал. Мәңге кайтмыйм дип чыгып киткән идем. Менә гомеремнең ахырында ялгыз башым кайтып киләм. Әхнәфемнең сөякләре шушы җирдә ята бит. Әллә шулар чакырды инде, төш күрдем мин. Яшь чагым икән. Кырда җиләк җыеп йөрим. Бер вакыт әллә кайдан гына кара болыт килеп чыкты да, коеп яңгыр ява башлады. Мин авылга таба йөгердем. Үзем чабам, үзем җиләк ашыйм. Яңгыр астында җебеп әрәм булганчы ашап кына битрим әле дим. Йөгерә торгач юлга килеп чыктым. Шул вакыт башымдагы яулыгым юл читендәге бер куакка эләгеп калды. Мин туктап тормадым, һаман йөгердем дә йөгердем. Артка борылып карадым, ак яулыгым теге куакта җилфер-җилфер килә. Һәр төн төшемә шул ак яулык керә. Шул ак яулыкны алырга кайттым мин, Сәрби Ямал. Кем ул ак яулык, кайда ул, шуны гына беләсе калды. Бик яшьли малаебыз югалды. Исеме дә Корбан иде. Корбан булды. Кушмыйк дидем шул исемне. Әхнәф үз сүзле иде. Барыбер Корбан дип кушты. 4 яшендә каядыр китеп югалды улыкаем. Мәйтен дә таба алмадык. Күзләрен сыпра-сыпра Мәдинәттәй ахирәтенә үз тарихын, иренең, малаеның аянычлы язмышын түкми-чәчми сөйләп бирде. Күңелендәге ярсу дулкыннарны ярларыннан чыгармыйча чак-чак тыеп торучы Хәлим бары тик бер нәрсә хакында гына уйлый алды. Улының үз янәшәсендә басып торуын белсә, бу ана нәрсә эшләр иде икән? Мөгаен, йөрәге ярылып үләр иде. Тик шунысы гына билгесез. Шатлыктан ярылыр иде ул йөрәк, әллә ачы язмышын каһәрләүдәнме? Гамсыз генә яннарында басып торган ике адәм затына карчыклар әллә ни игътибар итмәде. Телсез әпәнең өс-башы, кыяфәте, йөз чырае адәм карамаслык булса да, Хәлим үзе кеше арасында гына күренерлек кыяфәттә иде. Хәлим белән бергә булгач, теге карчыклар әпәдән ул чаклы өрекмәделәр дә. Хәлим тагын әбиләр сүзенә колак салды. «Кәмпәрледә минем бер апам тора. Төшәр җирең булмаса шунда керерсең», дип Сәрби Ямал үз туганнарын өйрәтә башлаган иде, Мәдинә карчык кырт кисте. «Минем анда туганым бар. Әхнәфнең бер туган энесенең хатыны исән дип ишеттем. Тәскирә исемле ул.
Алай-болай белмисеңдер. Мин киткәндә аларның Нәфисә исемле кызлары туып калган иде. Икене тапкан. Берсен сихырчы карчыклар урлап алып киткән дигән сүзләр дә йөрде ул вакытта. Бер дә булмаса, шуларга төшәрмен. Электән бик әйбәт хатын иде Тәскирә. Ерак юлдан кайткан әбекәйне куып чыгармас әле. Шәт. Хәлимнең йөрәк турысында нидер шәнчеп куйды. Ул инде сизенә, әмма һаман аңлап җиткерә алмый. Нәфисә кем була инде? Майя кем була? Майя Нәфисәнең урланган игезәге булып чыгаласа. Шуңа да бер-берсенә охшаганнар алар. Хәлим үзе дә аера алмады бит. Менә ул хикмәтләр кайда? Моңсу ямансу булып китте Хәлимгә. Нәфисәне күрәсе килде. Нәфисә Майяның гомерен дәвам итәргә тиеш. Майяның дәвамчысы булган өчен якын иткән дә инде Хәлим аны. Юк, алай түгел, киресенчә, Майяны ул иң элек Нәфисәнең туганы, кардәше булган өчен яраткан. Дөресе шул. Димәк, Нәфисә беренчесе. Нәфисә аның иң мөһим һәм иң зур мәхәббәте булып чыга. Шулай булмаса, Нәфисә аны кара урманга эзләп килеп чыгар идемени? Эх, менә хәзер туп-туры авылга Нәфисәсе янына, әнкәсе, баласы янына кайтып китәр иде ул. Бу мәхлукны кая куясың? Карчыкларны, ак күзне кая куясың? Әлегә кайта алмый ул. Утарда эшләре күп әле аның. Бер үк машинага утырып кайттылар. Ике татар әбие ары китте. Хәлим белән Корбан үз сукмакларына якынрак урын сайлап төшеп калдылар. Бераз җыяу барасы бар иде әле. Менә ул урын. Таныш имән дә шунда гына. Туктале, тукта. Монысы кем тагын? Юл читендә кемдер көтеп утыра түгелме? Кем булыр бу? Көтәр кешеләре юк бит аларның. Аха. Менә кем икән? Аккүз. Ничек килеп чыккан ул монда? Ничек тапкан? Каян белгән? Аккүз! Аккүз! Дип кычкырды Хәлим. Корбан да оннан күреп кулын булгап чакырганда әйтте. Үзе рәхәтләнеп елмая. Сабыйның да сабые инде. Шулай яшәгән, моннан соң да шулай яшәр мискенкәй, дип уйлап алды Хәлим. Уктай атылып килгән Аккүз Хәлим өстенә ыргылды. Арттан килүче Корбан гына аны егылудан тотып калды. Аккүзнең сөенгәнен күрсәң, әйтерсең алар бик күп еллар күрешмәгәннәр дә, менә әле генә очраклы гына сукмаклары кисешкән. Утырга кайтып керү белән Хәлим келәт ягына ашыкты. Аккүзнең ничек чыгуын ачыклыйсы килде аның. Уйлаганы рас икән. Бүре баласы келәт астындагы җирне чыгып чыккан. Кеше сыярлык олы тишек усал ыржаеп тора. Хәлим түзмәде, тезенә төшеп үрелеп карады. Ниндидер хикмәт бар монда. Бура астыннан тышкы якка килеп чыккан тишек тагын ниндидер җир куышына барып тоташа. Хәлим коры, көлсу туфракны капшап карады. Җир убылып китте. Төбе шактый тирән булырга тиеш моның. Ул таяк тыгып, чыкырның тирәнлеген тикшерде. Таяк очы чынлап ниндидер шуен савытка барып төртелде. Хәлим көрәк алып килеп ашыгып казый башлады. Менә ул савыт, шуен, мич шүлмәге. Авыр үзе. Шимәкәй итеп вак таш тутырылган. Кемгә ни өчен кирәк булды икән бу галәмәт? Хәлим шүлмәк эчендәге шыма матур ташларны ушы белән сыпырып карады. Менә сиңа мә. Вак ташлар астында саргылт тәңкәләр яталаса. Алтын акчалар бит булар. Борынгы акчалар. Хәлим шаша язды. Бүген ул тәмам йөрәгеннән язар ахры. Бу юлы Ходай Тәгалә аны алтынын күрсәтеп сыный. Хәлимнең йөрәген, зихенен, кешелеген сыный Ходай. Хәлим моны үзе дә белә. Тик нигә әле аның карашыңына түгел, күңелен, дөнья күзеннән яшереп, яшәү гамын онытырлык итеп, алтын тәңкәләр балкышы тымалап алгансың. 19-нчы бүлек. Хәлим авылга кайту хыялы белән тагын 2 атна яшәде. Тизрәк китмәкче булып 2 кеше өчен эшләде. Эшләгән саен эш арта торды. Иген уңышыннан соң бәрәңге чоры килде, аннары печән ташыдылар, булган ырлыктан кара он тарттылар. Тегермән сабын әйләндерә-әйләндерә, Хәлимнең уч төбе 2 кат сөялгә катты. Корбан да, карчыклар да булдыра алган кадәр аңа булышырга тырыштылар. Корбан гына түгел, карчыклар да хәзер нык үзгәрделәр. Кара җиләннәрен салып ташлап, яшелле зәңгәрле чәчәкләр төшкән озын күлмәк киеп йөри башладылар. Шундый ук чәчәкле яулык бәйлиләр.
Йөзләре әллә ни куркыныч түгел икән аларның. Очлайып киткән кылыч борыннары, озын иякләре генә бераз ямсызлый. Калган җирләре кешеләрнекеннән бер дә ким түгел. Көнгә 3 мәртәбә ашарга әзерләп, Хәлимне алачык шитендәге табынга дәшәләр. Хәлим исә корбанны ияртеп килә. Туз, шикәр, чәй, ак ын кайткач, табыннары тагын да бөтенәйде, тәмләнде. Хәлим авылга кайтып китсә дә, ризык хәзер бик озакка җитәчәк, иншалла. Сабыннары да беткән иде. Кулларына Хәлим алып кайткан сабын тию белән, әбекәйләр утардагы бөтен чүпрәк-чапракны юып элделәр. Бер атна буе утар җилкәнле карабка охшап торды. Көннәр сентябрьгә керде. Хәлим моны болытлы күктән, дымсу һавадан, урмандагы төсләрдән сизә. Яңгырлар да ешайды. Яңгырга ияреп салкын җил килә. Урман эчендәге аланга да килеп җитә алгач, юл буенда авылда ничектер инде ул җил дигәннәре. Җил генә түгелдер, хәтәр давылдыр, я кара явылдыр. Яңгырлы көннәрне Хәлим алачыгында моңаеп сагышланып үткәрә. Яныннан бер адымда китми тагылып йөргән ак күз дә, баш очында торган һәм алтын тәңкә белән шыплап тутырылган мич чүлмәге дә аның җанына җылылык, күңеленә тынычлык бирә алмый иде. Мондый вакытларда Хәлимне җырга, шигырьгә тарта. Җырын ул кадәр булдыра алмый, әмма шигырьләре ипле генә агыла. Чөнки йөрәгенең иң нечкә җиреннән саркып чыганың бу иҗаты. Кызганыч, язып барырга кагаз каләме генә юк. Күңелендә языла да шул мизгелдә үк онытыла. Бу көздән соң гел яз килер кебек. Көзләрдән соң язлар килмәсә дә, язны көтәм. Күңелемне кышкы хисләр, аппак карлар, салкын җилләр ялмаса да. Иләс-миләс җан бәгырем дөньялыкка, аңа әллә гел моң сагыш тулган микән? Илгер күңелем сары көзне артка ташлап, инде кышкы йокысында булган икән. Мондый шигырьләре күп аның. Күңел халәтен ел фасыллары аша бирергә өйрәнде ул. Шулай аңа җиңелрәк, рәхәтрәк. Сагындырып кына килә бу көз. Сагындырып ява яңгыры. Хисләр генә мөлдерәмә таша, җанны үтеп таша, яндырып. Моңсу уйлар һич тынгылык бирми. Алар инде күптән ак кышта. Охшамасам гына ярар иде, аппак кышта калган ак кышка. Көз кояшы әсир иткән ахры. Карашларым бүген яп-якты, шулай да буран сырый күңел. Җиңел тормыш инде ялкытты. Кайчакта Майя, кайчакта Нәфисә исенә төшә дә, икесе бер кеше булып Хәлимнең каршына килеп басалар. Төштәге кебек, аппак туман булып, шәүлә булып, янда гына шикелле, үзләре шундый ерак, хыялдагы шикелле ерак. Мин сагындым ахры сине. Күңел моңланып тора, алып ташлыйм дисәм, дөнья тагын моң ягып тора. Мин сагындым ахры сине. Урманга чыгып китәм, урманнарга кирип булмый, урман читендә читән. Мин сагындым ахры сине. Төшмәгән күлләр калмый, сагышым шундый зур икән, сулар да мине алмый. Сагынсам да, моңлансам да, барыбер кеше түзем. Моңайган булам, югыйсә бәхетле кеше үзем. Хәлим еш кына үзенең язмыш юлын барлап ята. Баштан ук барлап килә дә, үлем каршында япа-ялгызы калган чагына җитә. Майя кыяфәтендә килеп кергән Нәфисә булмаса, инде күптән төенләнер иде аның гомере. Хәлимнең язмышы бүре чокырында түгел. Нәкъ менә Майя Нәфисәнең аны килеп тапкан чагында хәл ителде булса кирәк. Бу хакта да шигырь язды ул. Һәр гомернең бер мизгеле була. Борылып карап үткән үзенә, ары барыргамы юкмы диеп, сорау бирә кеше үзенә. Менә шунда бер җан килеп чыга һәм җитәкләп китә гомерне. Шушы чиктән уза алган кеше кояш кебек озын гомерле. Яшәячәк әле Хәлим. Озын-озак гомер яшәячәк. Авылда кешеләр арасында әнкәсе Гөләше белән бергә, аннары Нәфисә белән бергә яшәячәк. Кире какмасын гына инде Хәлимнең ихлас хисләрен. Кире какса да хаклы булыр. Хәлим аркасында аңа аҗ җафа күрергә туры килмәдемени?
Бурычлы, бик бурычлы Хәлим аның каршында. Ничек кенә түләп кайтарып бетерер икән ул бу бурычын? Нәфисәнең изгелекләрен ничек кайтарып бетерер икән? Бер кояшлы җылы иртәдә Хәлим бөтен утар халкын куе янына җыйды. Халык исәбенә әлеге дә баягы ике әби белән Корбан исемле телсез әпә дә керә иде. Су ялгашы янында Аксай басып тора, аяк астында тынгысыз Аккүз бөтерелә. Бу кыргый дөньяда аларны да халык исәбенә кертергә мөмкиндер. Хәлим әбиләргә карап сүз башлады. Мин иртәгә авылга китәм. Авылда яшәячәкмен. Сезнең яңа килеп йөрермен, булышырмын. Кыш чыгарлык ризык бар, мал азыгы, утын бар, калганын китереп торырмын. Әйтергәме, юкмы дигән кебек, бераз икеләнеп торгач кискен генә өстәп куйды. Сихерегезне ташлагыз. Югыйсә шул сихерегезне үзегезгә кайтарып каплармын. Ишетсен колагыгыз. Тату яшәгез, ипле, тыныч яшәгез. Карчыклар гадәттәгечә дәшмәделәр. Күкрәкләренә кулларын кушырып, баш иеп, тыныч кына тыңлап тордылар. Аннары кайсы кая эшкә таралды. Хәлим телсез әпә янына килеп, кулын былгый-былгый кычкырып кабат аңлата башлады. Мин китәм. Син каласың. Аксай синең кулда кала. Абзар синдә. Утын синдә. Келәт карчыкларда. Сыер бозау карчыкларда. Ашау карчыкларда. Мин китәм. Мине көт. Суыкка кадәр килеп китәрмен. Аңлагандырмы, юктырмы, Ходай үзе генә белә. Ләкин Хәлим артык тырышмады да, чөнки ул белә, тагын бер мәртәбә зихене ачылса, Корбан белән бер хәл булачак. Көне буе иләс-миләс йөрде Хәлим. Әткәсенең каберенә барды, озак кына сөйләшеп, гәпләшеп утырды. Күңеленнән генә үз алдына гына сөйләште, елап та алды. Шулай ук күңеленнән генә. Нишләптер күз яше белән елый алмый ул. Ниндидер төер бар. Шул төер күз яшьләрен томалап тора. Еласа җиңеләеп китәр иде, күңеле тынычланып калыр, хисләрен, кичерешләрен тәртипкә салып торучы моңы табылыр иде. Күңел моңын акча моңына алыштыра алмый шул. Хәлим келәт астыннан табылган хәзинәне нишләтергә дә белмәде. Бу кадәр алтынның бәладән башка берни дә китермәячәген аңлый иде ул. Шулай ук кире күмеп куеп та булмый бит инде. Ник булмасын? Ятсын шунда. Алтын бозылмый ул, ә менә аның янында кеше бозыла. Хәлим кызык өчен генә савыттан берничә алтын тәңкә алып кесәсенә тыкты да, калганын табылган урынына күмеп куйды. Соңгы мәртәбә мунча ягып керделәр. Хәлим кырынып алды, Корбанны да сакал-мыектан арындырды, кырынырга өйрәтте. Базардан алып кайткан яңа киемнәрен кидерде. Тегесе бала-чага кебек сөенеп, кич буе үзенә бәйрәм ясап, кирәккә, кирәкмәгәнгә дә елмаеп йөрде. Шул ук кичтә бергә җыелып табын кордылар. Хәлим тагын бер мәртәбә сабуллашты, аннары моңсу гына атлап үз алачыгына кереп китте. Стенадагы язуларга карап, түшәгендә озак кына уйланып ятты. Торып өстәп язып куйды. Исәнме, Нәфисә? 20-нче бүлек. Нәфисә Хәлимнең исән-сау кайтуына өметен үзде. Аңа карап Саниянең дә өмете сүнде, сүрелде. Ана кешенең өмете иң ахырдан сүнә диләр бит. Саниянең дә улын көтеп яши торган сәгатьләре бетеп килә иде. Нәфисә берничә мәртәбә әллә шул зәхмәтле урманга тагын бер барып килим микән дип уйлап куйса да, тәвәккәлли алмады. Булайрак уйланды ул. Хәлим анда булмаса, бу юлы карчыклар Нәфисәне кире авылга җибәрмәячәкләр. Зихенен алып, кол итеп, телсез, аңсыз бер әдәм итеп тотачаклар. Теге әпә кебек. Юк, онытырга кирәк ул каһәрләнгән утарны. Ничек тә онытырга. Кайткан кеше күптән кайтыр иде инде. Кайтмаган җанга Ак бабайны чакырып Коръән чыгарырга да, рухын бәхилләтеп, күңелене тынычландырырга кирәк. Күңелен тынычландыра алмаса да, Нәфисә Хәлимнән өметен үзде. Шуны гына көтеп торган кебек, бердән-бер көнне төшке ашка җыелышкан бер сәгатьтә Хәлим үзе кайтып керде. Кайтып керде дә, юл капчыгын почмакка ташлап, «Ничек тордыгыз?» дип сорады. Шундук тыйнак кына итеп әнкәсен кочаклап алды. Аннары башкалар белән күрешә башлады. Бер читтә чак тире булып басып торган Нәфисәгә чират җиткәч, «Ни хәл, Нәфисә? Менә терелдем.
Хәзер мине бер нәрсә дә ала алмаячак, диде. Гөләшне исән-сау гына алып кайтып җиткердеңме? Дип тә өстәде. Нәфисә һаман телсез өнсез иде. Аның өчен Тәскирә җавап бирде. Барысы да исән-саулар, Хәлимкәем. Ходайга шөкер. Гөләш тә, Бигеш тә әнкәң генә начар күрә. Әнкәй, нишләп алай? Тагын күзләрме? Күзләр шул, балам. Син киттең дә югалдың. Синең белән бергә күзләрем дә чыгып киттеләр, дип яшь сыгарга ук кереште Сания. Хәлим аны тагын кочагына алды. Я инде, әнкәй, елама. Менә мин кайттым бит. Димәк, күзләрең дә кайтачак. Менә хәзер 3-кә кадәр генә саныйм да, күзләреңне кире кайтарып бирәм. Көлмә, көлмә, шулай булачак. Тик син аларны йомып тор, яме? Йомдыңмы? Менә шулай. Сез дә йомыгыз. Хәлим ни көләргә, ни еларга белмичә бер читтә карап торган Тәскирә белән Нәфисәгә таба борылды. Күзләрегезне яшеребрәк торыгыз. Бәләсеннән баш аяк. Хәзер саныйм. 1, 2, 3. Хәлим үзе саный, үзе әнкәсе каршында кулын алга сузып, камлау йоласы башкара. Ачык учларын 3 мәртәбә сул якка таба әйләндереп, сәер-сәер ишарәләр ясый. Менә ул эшен бетерде дә, әнкәсенең баш түбәсен сыпырып куйды. Аннары учларын ишеккә таба төбәп, кискен селкеп җибәрде. Күз авыруын шулай тышка чыгарып җибәрү иде аның. Әнкәй, әнкәй, иштәсеңме? Хәзер ач күзеңне. Тәскирә апа, Нәфисә, сез дә ачыгыз. Ягыз әле. Сония күзләрен ачып та җибәрде, көн яктылыгыннан башы әйләнеп янтаеп та китте. Хәлим аны пычмактагы киң сандык өстенә утыртты. Сония генә түгел, Тәскирә дә, Нәфисә дә ышанмый иде бу хәлгә. Хәлим үзе дә ышанмый иде. Ул бит моны тоеп кына эшләде, белеп түгел, тоеп кына, әмма ышанып эшләде. Ул үзе дә хәлсез буынсыз калып, Сония янәшәсенә чүкте. Әмма сер бирмәде. Кискен генә турып, учларын учка ышкый-ышкый, өй буенча йөреп китте. Бу өйдә мине ашатырга телиләрме, юкмы? Әллә шулай гомер буе бер-беребезгә карашып утырырбызмы? Беренче булып Тәскирә айнады. Ул итәгенә ут капкандай атылып Сония янына килде, аның яшькә мөлдерәмә тулы күзләренә карап, илереп елап җибәрде. Сониякәем! Нәфисәне ышандыру кыенрак иде. Ул әле һаман мич буенда җансыз булып басып тора. Киерелеп ачылган күзләрендә әллә күпме сорау. Кем син? Син чынлап Хәлимме? Син Хәлиммени? Исәнмени син? Син ник исән? Син чынлап та исәнме? Синме бу Хәлим? Аның каравы Сония үзе тиз айныды. И балакаччаем, күрәм бит мин, тагын күрәм, дип тетрәнеп елый башлады. Ниһаять аңа Нәфисә кушылды. Ул да Сониягә таба омтылды, кочаклап алды. 3 хатынның кочаклашып елап утыруы Хәлимгә дә тәэсир итте ахры. Ул дымлы күзләрен читкә яшерә-яшерә, өчесен бергә кочаклап алды. Шулай бер-берсенә газиз 4 кеше, бер җан, бер тән кебек озаклап тынычландылар. Беренче булып Сония телгә килде. Ходай бар ул, балалар. Менә ул. Ходай Тәгалә Хәлимем булып кайтты. Эй Раббым, мең рәхмәтләр сиңа. Мең рәхмәтләр. Бу Сония апа акылдан шашамәллә дигән кебек, Нәфисә аны тизрәк тынычландырырга ашыкты. Сония апа, Хәлим бит бу, Хәлим. Беләм, кызым. Үз баламны белмәскәни, тик ул минем өчен бала гына түгел хәзер. Ул Ходай Тәгаләнең илаһи мөгъҗизасы да. Юк, ул Ходай Тәгаләнең үзе дә. Моңа ышанмыйча мөмкин түгел иде. Берничә минут элек кенә дөм караңгылык эчендә яшәп яткан Сонияның күзләренә бер белән, бер кул ишарәсе белән дөнья тикле дөнья яктылыгы килеп иреште бит. Гел шулай. Илаһи мөгъҗизадан соң һәр вакыт мәшәкатьле җир гаме килә. Җиргә иң якыны Тәскирә булып чыкты. Бәрәкалла. Һаман ялашып утырабыз. Юлдан кайткан кешене аяк үрә тотабыз. Бар, кызым. Самаварны яңарт, казанны килә, тәм-тумнарыңны алып кер. Мәдинә апаңны кайтып җитәр. Сония апаңның шатлыгыннан Коръән укытып җибәрербез. Хәзергә шәйләп булса да алыйк.
Бар, йөгер, кызым. Нәфисә йөгереп чыгып китте. Аның җиле түр түшәк өстенә корылган чыбылдыкка барып бәрелде. Аннары ян чаршауны аралап үтте, сабый бала йоклап яткан карават өстенә ауды. Балага бу ошап бетмәде. Ул өстенә капланган ак җәймәсен тибеп атты да, йөзен чытып шыңшый башлады. Әнкәсе янында утырган Хәлим, кискен башын калкытып, бигеш уянып яткан түр почмакка үрелеп карады. Күрде, таныды. Юк, танымады. Кинәт корт чаккандай сикереп торып, түшәгендә тибенеп яткан бала янына китте. Әнкәй, нинди бала ята монда? Бу бит Гөләш түгел. Нәфисә кайда? Гөләшне нишләткән ул? Кая куйган? Әнкәй! Сония тәскирегә тотынып аягына басты, түргә узды. Күзләре ачылса да, көтелмәгән хәлләрдән аның тән буыннары йомшап киткән иде шул. Сөйләшүе дә ипле, сабыр. И балам, юкка өзгәләнмә. Бу бит бигешебез. Нәфисәнең бәгыр кисәге. Ә Гөләшебез әнә каршы як караватта йоклый. Зур өсте ул хәзер. Шуңа күрә юкка барга безне борчымый. Хәлим үзенең кызы яткан почмакка китте. Билбавыннан тартып, түшәк өстендәге чаршауны ачып җибәрде. Нигә юкка барга булсын? Әткәсе кайткан бит аның. Борчыса да, борчылмаса да ярый бүген. Кил әле монда, кил. Уянып, күзләрен томрандырып яткан Гөләшне кулга алгач та тынычлана алмады Хәлим. И кызыкаем минем. Бәгырем, җимешем, җаным минем. Әйбәт кенә тордыңмы? Сагындыңмы? Әллә сагынмадыңмы? Сагынгансың, беләм. Чөнки үзем дә бик сагындым. Ишетәсеңме? Сагындым. Шул вакыт ишек алдында шау-шу купты. Каяндыр чиләк яңгырап төште, тавыклар чыршу килде, ишек шапылдап ябылды һәм бу кыямәт артыннан ук атылып бәрелеп йөзе агарып каткан, телдән язган Нәфисә килеп керде. Өйгә бүре кергән! Тәскирә кычкырып җибәрде. Әннекәем! Сониягә дә хәл керде. Нәрсә булды, кызым? Нәфисәнең теле һаман ачылып җитми иде әле. Бүре баласы йөри янда. Бөтен тавыкларны тотып бетерә инде. Хәлим көлеп җибәрде. Әмма бер сүз дә эндәшмичә, Гөләшне кире урынына салып, тышка чыгып йөгерде. Шунда ук урап та керде. Ак күз ул. Миңа урманнан ияреп кайткан бүре малае. Шул бүреләр аркасында исән калдым да инде. Кешеләргә тими ул, тавыкларга да тими. Бала бит әле, уйныйсы килгәндер. Кыйма баганасына бәйләп кердем. Эх, син Нәфисәкәй, шул кешектән дә курыккач. Ә үзең кара урманда бер үзең йөргән буласың. Курыкмассың? Тешләрен ыржайтып тора бит. Урманда булса курыкмас идем, өйдә куркыныч. Хәлим тагын сүзне тыныч буразнага төшереп җибәрде. Ягез, ашатыгыз инде мине. Югыйсә үзем дә ач бүрегә әверелеп барам бугай. Я берәрегезне тотып ашармын, дип, астыртын гына елмаеп, Нәфисә ягына мут карап алды.